Исәнмесез, эфирда жұмға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибулина, алға таба төп темалар турында кыскача. Гызыр теләкләрне тыңлыйлар. Шәһәрдә Бердәм Россия партиясының җәмәгать кабул итү бүлмәләре эшли башлады. Игенчеләр урып җыю компаниясының экваторына җитте. Тукай районы кырларында Гүзәл Шихапова булып кайтты. Эсседән ничек сакланырга? Кызу һава торышы аркасында йөрәк авыруларына зарланучылар арткан. 7 август көнне машина йөртүчеләргә кайбер юлларны урап узарга туры киләчәк. Шәһәр юлларына марафончылар чыга. Татарстанның барлык районнарында Бердәм Россия партиясының җәмәгать кабул итү бүлмәләре эшли башлады. Машиналар көн саен шәһәр районнарга чыга. Чаллыда бүген мобиль кабул итү бүлмәләре 3 урында эшләде. Теләге булган һәркемгә депутатларга үз гозырын язма рәвештә калдырырга мөмкинлек бирелде. Беренче мобиль кабул итү бүлмәсе көндезге сәгать 1-дә Яңа шәһәрнең 6-10 йорты янында эшли башлады. Тирә-юньдә яшәүчеләр Дәүләт Думасы депутатларына үз сорауларын, теләкләрен җиткерергә ашыкты. Иң беренчеләрдән булып җәмәгать кабул итү бүлмәсенә 6-нчы комплекс җирле үзидарә советы рәисе килде. Әйтүенчә, комплексларында балалар күп. Алар һәм әти-әниләр хоккей корты турында хыяллана. Мы надеемся на помощь депутатов и надеемся на руководителя исполнительного комитета города, что нас услышат и нашим детям помогут. Мобиль кабул итү бүлмәсе 3-12 йорты каршында да эшләде. Бирегә килүчеләр шактый иде. Тәүге минутлар эчендә 7 бланк тутырылды. Шәһәрдәшләрнең кызыр теләкләре күбесенчә торак коммуналь өлкәгә карый. Меня беспокоит благоустройство как придомовой территории, так и безопасность, в которой мы находимся. Ужасный подъезд, в ужасном состоянии. И ишеге, и козырёгы юк. Бүгенге көннең 3-нче һәм соңгы кабул итү бүлмәсе 1-07 тулай торак йорты каршында эшләде. Мобиль бүлмәләр шәһәрнең күпчелек комплексларын йөреп чыгачак. Һәр туктаган урында 2 сәгать торалар. Работает 6 машин в Республике Татарстан. В разных районах есть определенный график, куда мы выезжаем. Татарстанда 6 машина эшли. График буенча шәһәр районнарга чыгабыз. Халыктан кабул итеп алынган мөрәҗәгатьләр депутатлыкка кандидатларның сайлап алу кампаниясе эшчәнлеге өчен мөһим. Мобиль кабул итү пунктлары Чаллыда иртәгә шулай ук 3 урында булачак. Аларның адресларын Бердәм Россия партиясенең Чаллы бүлеге сайтыннан карарга мөмкин. Мобиль бүлмәләр 16 сентябрьгә кадәр эшләячәк. Фәридә Сабирҗанова, Елена Камалова, Алексей Иванов. Яңалыклар. Торак коммуналь хезмәтләр өчен шәһәрдәшләрнең 700 миллион сумнан артык бурычы җыелган. Бу хакта шәһәр хакимиятендә узган матбугат конференциясендә хәбәр ителде. Шулайда узган ел белән чагыштырганда бурычлар кимегән. Моңа суд приставлары хезмәткәрләренең һәм идарә итү оешмаларының рейдлар уздыру ярдәм иткән. Гадәттә бурычлылар белән аңлату эшләрен җыен алып баралар. Коммуналчылар аларның газ, су, уттан үзә яки канализациядән мәхрүм итә. Мондый чаралардан соң бурычлылар идарә итү оешмасы хезмәткәрләре белән үзләре үк элемтәгә керә. Шәһәрдәшләр иң күбе җылылык белән тәэмин итүче оешмага бурычлы. Необходимо погасить задолженность за жилищно-коммунальные услуги. Торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә җыелган бурычларны түләргә кирәк. Чөнки йортларны кышка әзерләү буенча техник сораулар хәл ителгән инде. Бурычларны гына түлисе калды. Идарә итүче оешмалар ресурслар белән тәэмин итүчеләргә бурычларын кайтармаса, җылылык сезонының кайчан башлануы билгесез. Бүген Чаллыга Тулыдан делегация килде. Алар арасында Тулы төбәгенең губернаторы урынбасары, үсеш корпорация акционерлык җәмгыяте вәкилләре һәм Тулы өлкәсенең берничә шәһәр хакимияте башлыклары бар иде. Кунакларны Чаллы алдынгы үстерелешле территория буларак кызыксындырды. Әгәр җитештерүчеләр беренче 3 елда аның резиденты булып өлгерә икән, аларга ташламалар күбрәк булачак. Делегация вәкилләренә Чаллының өстенлекләре турында сөйләделәр. Үз чиратында кунакларны безнең шәһәр белән хезмәттәшлек итү мөмкинлекләре кызыксындырды. Бу очрашу соңгысы түгел дип белдерде алар. Чаллының 2 индустриаль паркы акчалата зур ярдәм алачак. Бүген Моны шәһәрләр үсеше фонды советында развитие паркына 163 миллион сум һәм Кипмастер паркына 898 миллион сум күләмендә акча бүлеп бирү турында карар кабул ителде. Бу акча инженер шелтәрләрен тоташтыруга тотылачак. Башкарма комитет әлеге акчаны алуга документлар пакетын июль азагында җибәргән иде. Бүген Кипмастер сәнәгать паркында 300-гә якын резидент эшли. Развитие паркы әле төзелеш этабында. Биредә резидентлар өчен буш урыннар бар әле.
Республика кырларында урак өсті. Игенчилер урып жию компаниясының экваторына якынлашты. Татарстан кырларында 2 миллион тоннадан артык уңыш жыйылды. Авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерү өлкәсендә Республика Россия буенча лидерлар рәтендә. Хуҗалыклар халыкны үзебездә җитештерелгән ит, сөт, ипи белән тулысынча тәэмин итә. Биредә шәхси фермер хуҗалыкларының да роле зур. Тукай районында 60-тан артык шундый хуҗалык бар. Шуларның 40-ында эшмәкәрләр икмәк, бәрәңге һәм башка яшелчәләр үстерү белән шөгыльләнә. Бүген барлык кырларда да кызу эш кайный, тулган башаклар башларын ия башлаган. Бу бодай һәм башка бер төрле культураларның өлгергәнлеген аңлата. Вакытында җыеп алмасаң, алар сабакларыннан сына башлый. Димәк, тырышып үстергән икмәк әрәм булачак. Миңнеханов фермер хуҗалыгында бераз сибәләп узган яңгырдан соң башакларның яңадан кипкәнен көтәләр. Комбайннар төштән соң кырга чыгачак. Биредә бодай уңышы гектарыннан 40 центнердан артык. Мондый уңышка бары тик орлык әзерләгән чордан ук эшкә җаваплы караган очракта гына ирешеп була. Тәҗрибәсез фермерлар авырлыклардан куркып, бу өлкәдә эшчәнлекләрен туктата. Икмәк үстерүгә тотынам дисәң, мөмкинлекләреңне алдан чамалый белергә кирәк ди игенче Менталип Миңнеханов. Ул була адәм балаларында иллюзия. Вот шуның хәтле җир алам да, анда шуның хәтле чәчәм дә, шулай урожай алам да, аны сатам да, значит, и акча эшлим дип. Во-первых, аның әле материально-технический базасы, складской помещениеләре. Аның юк, значит, техникасы для выращивания шул үсемлекләрне үстерер өчен. Аны шул малларны тотар өчен аның әзерләп куйган помещениеләре юк. Бүген дәүләт үз эшләрен башлап җибәрүче фермерларга ярдәм күрсәтә. Лизинг грант программасы буенча техника сатып алырга мөмкин. Акчалата ярдәм итү өчен дә төрле программалар бар. Эш уңышлы барсын өчен уңган хезмәткәрләр дә кирәк. Авыл җирендә калып эшләргә теләгән белгечләр сирәк ди эшмәкәрләр. Шуңа күрә фермер хуҗалыкларында күбрәк гаилә әгъзалары эшли. 14 яшьлек Айдар Гайфуллин да каникулларын авылда бабасына булышып үткәрә. Я занимаюсь многим здесь. Мин бирдә төрле эшләр башкарам, җыештырам, орлыкларын эшкәртәм. Аларны чистартам, соңрак бурлыкларны чәчүгә алып китәләр. Менталип Миңнеханов республикада танылган бәрәңге үстерүчедә быел ул кырларына 55 мең данә бәрәңге утырткан, ә уңыш чәчелгән орлыктан 23 тапкыр күбрәк булырга охшаган. 20, 21, 22, 23, 23 коловни ватында. Аллага шөкер, это уже Аллага шөкер хороший урожай. Авыл хуҗалыгы министрлыгы һәм шәһәр район хакимиятләре белән берлектә Татарстанда эшмәкәрләр җитештерелгән продукциясын урнаштырсын өчен ярминкәләр оештырыла. Менталип Миңнеханов та бәрәңге уңышының бер өлешен шунда сата. Экологик чиста яшелчәне мәктәп туклану оешмасына һәм шәһәрнең сәламәтлек саклау учреждениеләренә тапшыра. Biz инде ул уңышны җыеп алгачтында адәм баласына ризык иттереп биргенчә, безнең беренче задача Нижнекамскида бар лаборатория, анда тикшертәбез, Казанда бар лаборатория, анда тикшертеп, только шуннан соң гына, значит, халыкка сата башлыйбыз. Татарстан бәрәңге җитештерү буенча Россиядә 2нче урын алып тора. Ит, сөт җитештерү буенча да республика 1нче бишлектә. Һава шартлары уңай булган очракта 2 атна эчендә Татарстанда урып җыю кампаниясе төгәлләнергә тиеш. Игенчеләр августта уҗымнарны чәчеп калдырырга ниятли. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Синоптиклар ял көннәрендә эсселек бераз кимиячәк дип фаразлый. Әмма вакытлыча. Августта 36 градуска кадәр эссе булыр дип көтелә. Быелгы июнь дөньяда иң эссе ай буларак рекорд куйды инде. Башка җәй айлары да калышмый ди синоптиклар. Эссе һава торышы аркасында шәһәрдәге чәчәк түтәлләренә суларны еш сибәргә туры килә. Уңышны вакытында җыярга теләгән игенчеләр яңгырлар булмаганга сөенсә, бакчачылар көенә. Республика буенча йөрәк авыруларына зарланучылар арткан. Табиблар авыруларга даруларны вакытында эчәргә һәм күбрәк су кулланырга киңәш итә. Шәһәрдәшләр эсседән ничек саклана, үзләреннән сорадык. Ну, тяжело, конечно. Жара изматывает. Эсседә үземне начар хис итәм, күбрәк су эчәм, бакчада булырга тырышабыз. Я приехала из Магадана, и там... Мин Магаданнан килдем, анда бер кайчанда булай эссе булганы юк, баш әйләнә, йокы килә, ачык төстәге киемнәр кияргә тырышам, башыма киеп йөрим. Особенно йөрәк ширле булган кешеләргә, югары давление булган кешеләргә кояшта әзрәк булырга кирәк. Әгәр дә урамга чыгасы була икән, тырышырга кирәк, иртәнге сәгатьләрдә чыгарга, кичке сәгатьләрдә чыгарга. Көндезге кояш кыздырган вакытта өйдә утырырга тырышырга кирәк. Балның сәламәтлек өчен файдалы булуын белгечләр күптәннән исбатлады. Ул канның составын яхшырта, иммунитетны ныгыта, энергия чыганагы булып тора. Бер кашык балда бер тәүлеккә җитәрлек витамин бар. Әмма балны ышанычлы сатучылардан гына алырга кирәк. Чын балны каян сатып алырга мөмкин? Киләсе сюжетта. Һәм шашкалар клубына Башкортостаннан бал һәм монастырский умартасыннан конфетюр алып килделәр. Балның 30дан артык төре тәкъдим ителә. Берсе кәефне күтәрсә, икенчеләре авырулар белән көрәшергә булыша.
В наличии есть липа. Сатуда тау юкәсе балы бар, ул бик яхшы. Кандалы үләненнән, чәчәк серкеләреннән җыелган бал да файдалы. Дүләннәнеке йөрәк өчен кирәк. Бал ул матурлык һәм энергия чыганагы. Балда бөтен кирәкле витаминнар бар. Аны ашасаң, сәламәт һәм матур буласың. Күргәзмәдә төрле җиләк-җимештән ясалган кайнатмалар бар. Яңа ясалган хәлвә, көнбагыш майы, умарта продуктларын да шәһәрдәшләр теләп ала. Ассортимент очень большой. Но выбрал я расторопшу. Я не ожидал, что будет такой большой выбор. Таежный мед вот мне очень понравился. Вот то, что я попробовала, мне очень все понравилось. И мне кажется, оно натуральное, естественное и очень вкусное. Игътибар 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Монастырская умарталыгы күргәзмәсе 10 августка кадәр Тынычлык проспекты 83-нче йорт адресы буенча урнашкан шахмат һәм шашкалар клубында иртәнге 9-дан кичке 7-гә кадәр эшләячәк. Якшәмбе көне шәһәрдә Кама марафоны узачак. Старт иртәнге 9 сәгать 30 минутта Азатлык мәйданыннан бирелә. Дистанция 1 чакрымны тәшкил итә, чарада катнашучылар гаризаларны марафон башланганчы тапшыра ала. Биредә профессиональ спортчылар да катнашачак. Алар 21-14 километрга йөгерәчәк. Катнашу өчен гаризаларны tatar.ru сайтында да бирергә мөмкин. Марафон сәбәпле 7 августта кайбер урыннарда юллар ябылачак. По проспекту Сөембике. Сөембике проспекты буенча бер юл ябылачак, чөнки без Сөембике аша Вахитов проспекты буйлап Бысыр районына кадәр йөгерәчәкбез. Аннан соң борылып Омега сәүдә йорты янына кадәр йөгерәбез. Хәсән Туфан проспектыннан борылып кирдән Азатлыкка кайтабыз. Белгечләр эсседә йөгерүчеләрнең сәламәтлегенә зыян килмәсен өчен һәр 5 чакрым арасында туклану пунктлары, ә һәр 2 чакрым саен эчәр өчен сулар куячак. Һәр катнашучыга махсус чип белән футболкалар бирәләр. Марафон вакытында волонтерлар кизү торачак. Азатлык мәйданында теләгән ГТО нормаларын тапшыра алачак. Бүген Алабугада 9-нчы Бөтен Россия спас ярминкәсе үз эшен башлады. 5 августтан 7 августка кадәр Шишкин буаларында бәйрәм булачак. Биредә концертлар, мастер-класслар һәм әлбәттә кулдан ясалган әйберләр сатылачак. Шулай ук ярминкә кысаларында Кыңгырау шыңы фестивале узачак. Ярминкә программасын һәм автобусларны йөрү расписаниесен безнең ВКонтакте төркемендә карый аласыз. Ярминкәнең барлык кызыклы мизгелләрен дүшәмбе көнне яңалыклар чыгарылышында карагыз. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Алдагы елларыгызны файдалы уздырыгыз, сау булыгыз.